Siz Meydan jurnalını bilasizmi? Әйдәгез соңгы саннар белән бергәләп танышабыз. Мейдан журналы Чаллыда чыгып килсә дә, татар язучыларына һәм татар укучыларына, татар иҗтимагый фикеренә, әдәби нәфис әсәрләренә киң урын бирә торган татар журналы. Һәм искәртеп үтәсе килә, Татарстанда чыга торган 2 әдәби журналның берсе. Безнең журнал укучыны татар шигыре дигән даими, мәгънәле һәм бик матур рубрика белән җитәкләп алып кереп китә дә, алга таба проза әсәрләренә дә киң урын бирә. Әйтик, менә сентябрь санында безнең Фәрит Имамовның Ачылмаган сер романы, Асия Юнысованың юбилей уңаеннан бер шәркем матур шигырьләре, Рифа Рахманның Яңа Әтиле Казан исемле повесте, һәм әйтергә кирәк, бик кызыклы повесте искәртеп үтәм, чөнки әле без бу әсәр буенча яңа проект ниятләп торабыз, Алла бирсә. Урын бирә менә шундый әсәрләргә. Аннары әдәби тәнкыйть, мирасыбызны барлау, әйтик, Чаллы хикәяләре антологиясе. Шушы җирлектә яшәп, иҗат итеп вакыйлыкка күчкән каләмдәшләребезнең әдәби мираслары белән дә таныштырып барабыз. Укучылар иҗатына бай урын бирәбез. Аннары бик кызыклы Дустана шәрих дигән рубрика даими эшләп килә бездә. Ул яшь авторларның әсәрләрен бастыру һәм алар янәшәсендә шулай ук әдәби тәнкыйть сүзен, иҗатларына караш, киңәш рәвешендәге язмаларны да биреп баруны күз уңында тота. Китапханә дигән рубрикабыз бу елны актуаль. Аннары безнең журналда дөньяга бер караш рубрикасы астында төрле актуаль иҗтимагый фикерләр, журналистик язмалар, күзәтүләр урын ала. Һәм даими чыгып килүче кызыклы, җете шундый матур, сөйкемле рубрикабыз бар безнең, мәйданчык дип аталган. Бу инде менә шушы журнал бит инде ул бик җитди әйбер. Аны укып, гаиләдәге һәр кеше дә, һәр буын вәкиле дә үзенә ниндидер рухи азык алсын дигән нияттән чыгып килә. Балалар өчен мәйданчык рубрикасы. Бу санда Рәшит абый Бәшәрне менә шундый матур шәлкене тәкъдим ителә. Моннан тыш, балалар өчен менә шундый башваткычларда да урын бирәбез. Һәм аннары безнең журнал, ул әйтик, менә күрәсез, шаян сәхифә дә бар безнең. Кыскасы, тормыш көнкүрешебезнең, рухи, мәдәни мирасыбызның, киләчәгебезнең, потенциалыбызның һәм бүгенге яшәешебезнең йөзе, көзгесе булып тора торган журнал ул, Мәйдан журналы. Мәйдан журналы, әйтеп үткәнемчә, республикада чыга торган 2 җитди төп әдәби журналларның берсе. Һәм шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, ул төрле районнарда эшләп килүче әдәби мөхитне үз мәйданында күрсәтергә омтыла. Без әдәби берләшмәләр белән дә эшлибез. Сан саен безнең журналда һәрбер төбәктән бер әдәби берләшмәнең эшчәнлеге яктыртылып килә. Шулай ук менә шундый кыю фикерләргә дә урын бирәбез без. Әңгәмәләр, истәлекләр һәм безнең журнал татар укучысы өчен. Чаллы төбәгендә генә яшәүче түгел, Чулман аръягында, республиканың чигендә һәм гомумән Рәсәйнең төрле төбәгендә яшәүче татар укучысы, татар язучысы өчен ул Мәйдан журналы. Һәм ул Рәсәйнең төрле төбәгендә яшәүче каләм әһелләренә үзендә мәйдан бирә, урын бирә. Хөрмәтле язучылар, хөрмәтле укучылар, сезне Мәйдан белән бергә булырга, безгә язылырга, безгә язарга һәм Мәйдан журналын укырга чакырабыз.